Бүдәнә белән төлке әкияте. Җәйнең иң матур вакытларында бүдәнә белән төлке дус булып йөрергә сүз бирешкәннәр ди. Бу ике дус йөриләр икән, йөри торгач, төлке бүдәнәгә зарарланыбрак болай диде ди. Их, иптәш, минем карыным бик ачты. Нәрсә генә табып ашарга инде? Бүдәнә аңа җавап биреп: Мин синең тамагыңны туйдыра алам бит, әллә син миңа ышанмыйсыңмы дигән. Төлке: Я, алайса, туйдыра алсаң, туйдырып кара инде, ничек итеп туйдырырсың икән дигән. Әйдә, киттек әнә теге юл буена дип, калын арыш уҗымы арасыннан бүдәнә төлкене бер юл буена алып килгән. Ярый. Юл буена килеп җиткәч, ике дус тагын да киңәш итешкәннәр. Менә син шуннан юл читеннән генә качып-посып юл өстен күзәтә тор, ә мин юлның үзенә чыгам дигән бүдәнә. Төлке арыш уҗымы арасына ятып, юл өстен күзәтеп тора башлый. Күрә, бер бик яхшы гына киенгән, ясанган ир белән кулына төенчек тоткан хатын кунактан кайтып киләләр икән. Хатын иренә эндәшә: Кара әле, сиңа әйтәм, алдыбыздан бер бүдәнә йөгереп бара. Оча алмый бугай ул. Әйдәш әле шуны тотыйк шәле, кайткач тын суярбыз, бүдәнә әйтен бик тәмле диләр аны ди. Булар ирле-хатынлы икәүләп бүдәнә куа башлыйлар. Ә бүдәнә ни очмый, ни тоттырмый, шулар тирәсендә йөгерә. Ире хатынга карап: Сиңа әйтәм, куйшалы шул кулыңдагы төенчегеңне, тотыйк әле шуны ди. Хатын кулындагы күчтәнәчне юл читенә куеп, иркенләп куарга тотына. Китәләр булар, китәләр. Бүдәнә ир белән хатынны хәтсез генә җиргә алдап алып киткәч, төлке арыш уҗымы арасыннан чыга да күчтәнәч төйнеген төенчекне эләктереп, уҗым арасына кереп яшеренә. Моны белгән бүдәнә ир белән хатын алдыннан очып китеп югала. Инде ир белән хатын күчтәнәчне эзли башлыйлар. Китәләр, алар үзләре кунак булып кайтырга чыккан авыл кырыена килеп җитәләр, тик күчтәнәчне тапмыйлар. Кахар төшкәре, мөгаен ул бүдәнә дигәнебез җим булгандыр, күчтәнәчебездән яздырыр өчен шулай алдагандыр, дип сукрана кайтып киттеләр ди. Бүдәнә төлкенең күчтәнәчне эләктереп уҗым арасына кереп киткәнен күреп, ир белән хатынны ташлап очып китә. Ә төлке монда күчтәнәчне шишеп җибәрсә, ни күрсен, төенчек эчендә бер калач, бер пешкән тавык, белен, бәлеш, бары да бар иде ди. Төлке комсызланып ашарга керешә. Бүдәнә килеп җитү белән бик эреләнеп кенә: Ни хәл, дус, тамак туямы? Дип сорый. Төлке авызына белен тутырган килеш шәйни җавап бирә: Мондый азыкларны туганымнан бирле беренче тапкыр күрәм. Рәхмәт, дус кеше. Мә, үзең дә авыз ит, дип төлке бүдәнәгә дә бер кисәк симез калҗа бирә. Бүдәнә дә ашый. Шулай. Алар яхшылап тамакларын туйдыралар да, тагын күтәренке күңел белән төлке сүзгә керешә. Ярый, дус, тамакны туйдырдың инде. Минем тагын да берәр теләк бар иде. Инде мине куркыта аласыңмы? Я әле, көчең җитсә куркытып кара ди. Бүдәнә: Булау, ник сине куркыта алмаска? Менә хәзер син ике күзеңне йом да минем койрыгымнан тешлә. Мин кая чаба ашсам, син дә шулай минем артымнан калмыйча чап ди. Төлке бүдәнәнең койрыгын тешләп, бүдәнә ачкан якка чаба да чаба. Ә үзе кая барганын сизми дә, күрми дә. Шулай итеп, бүдәнә төлкене аучыларның янына ук китереп җиткерә. Бүдәнә: Аш инде күзеңне дип әйтә. Аучылар төлкене күрү белән аңа ташланалар. Төлке эшнең начар икәнен күрә. Бер яктан этләр өрә куалар, икенче яктан аучылар аталар. Ядрәләр төлкенең колак яфрагы кырыннан выжылдап узалар. Ә бүдәнә
Үзе очты да югалды ди. Шулай итеп төлке көч-хәл белән әрәмәле үзәнгә элегеп, куе таллар арасына кереп яшеренә. Бүдәнә төлке янына килеп җитә. Төлкенең телләре салынган, сулулары кысылган. Ул бүтән гәүдәсен хәрәкәтләндереп сулый ди. Бүдәнә, хәлең ничек соң? Курыкмадыңмы ди? Төлке көч-хәл белән сулап кына җавап бирә. Туганнан бирле бу хәтле курыкканым юк иде. Әздән калдым ди. Үзең дә куркыта беләсең икән ди. Төлке хәл алып тынычланганнан соң тагын сүзгә керешеп булай ди. Ярар, дус кеше. Тамагымны туйдырдың. Рәхмәт анысына. Бик каты куркыттың. Монысы өчен дә рәхмәт сиңа. Инде миңа бер бик кызык эш күрсәтеп көлдерә аласыңмы ди. Бүдәнә, булау ник булмасын. Кич табылып килә инде, бик вакыт чак. Әйдә минем артымнан. Менә шушы чокыр буе белән генә китик әле. Әнә теге күренеп торган авылга барып кайтыйк. Кара аны сак бул, этләргә күренмәскәрәк тырыш. Көлке куркынычка әйләнә күрмәсен дип. Алдан Бүдәнә, аның артыннан төлке авылга таба киттеләр ди. Бик сокланып кына Бүдәнә артыннан төлке дә бер кешенең лапасына кача-кача гына барып керделәр ди. Бу, кунактан кайтканда Бүдәнәгә алданып, күчтән эшләрен югалткан ир белән хатынның ихатасы икән. Ир утынлыкта казыклар очлап маташа, хатын аннан аз гына читтәрәк абзар капкасы төбендә сыер савып утыра икән. Бүдәнә белән төлке бу ир белән хатынның лапасының бер тишек урыныннан күзәттеләр дә ди, Бүдәнә әйтте. Син шушы тишектән генә карап тор инде. Көлеп авызыңны йырып чыгара күрмә диде ди. Ярар. Төлке бик диккать белән генә карап тора башлый. Бүдәнә лапастан очып чыгып китә дә, иң элек ирнең очлый торган казыгы башына куна. Аны сыер савып утырган җиреннән хатыны күреп: "Сиңа әйтәм, очлый торган казыгыңнан башына бер Бүдәнә килеп кунды. Әллә ул безнең күчтәнәчләребезне югалттырган җүләр Бүдәнә шул үзе микән? Бәреп кенә төшерсәнә", дип кычкырырга тотына. Ир казыгын селтәү белән Бүдәнә аша да хатынның савып торган сыерының мөгезенә килеп куна. Хатын тагын да кычкыра башлый: "Сиңа әйтәм, карасана, сыер мөгезенә килеп кунды. Казыгың белән генә бәрсәнә". Шулай дигәч, ире ипләп кенә сыер янына казыгын күтәреп килә. Ул арада Бүдәнә сыерның мөгезеннән очып, хатынның башына куна. Ир аны-моны хәтерләмичә, хатынның башына кунган Бүдәнәгә сугам дип, кулындагы казык белән хатынның башына кундыра. Бүдәнә очып та китә. Бу тамашаны күреп, көлә-көлә төлкенең авызы йырылып беткән ди.